Siz de bizni qoraysiz ekan, demak efirda Shayan TV'ning eng muzikal topshiruvi Saylan. Men Ruzal Ahmadiyev ham biz boshlaymiz. Uy fikrlarimizni har vaqt durust deb o'ylasak da, lekin dunyoda boshqa fikrlar da bor ekanini unutirga yaramay. Alternativa har vaqt bor. Saylanda bugun eskitkish qiziqli topshiruv ham ul alternativ jurlarga bag'ishlangan. Qatnашучыларыбыз барыбызда яраткан җырларны аларга яңа сулыш өреп башкарырга тиеш булалар. Ә инде нәни йылдызчыкларыбызны мәртәбәле жюри билгеләр. Әйдәгез, алар белән танышып алыйк. Бүген бездә жюрида Илгиз Шахразиев, Илвина һәм Артур Исламов. Уңышлар сезгә һәм без башлыйбыз. Коршолыгыз Руслан Закиров. Her şakmaktılar. Kızlar gına uğrap buzak yaratmıyorlar. Haksız motor kızlar nik şayartasız. Yüreğimden yanılarım anlamaysız. Haksız motor kızlar nik şayartasız. Yüreğimden yanılarım anlamaysız. Düşünmesiz aranızdan birinizi sevmemezsiniz. Haksız motor kızlar nik şayartasız. Yüreğimden yanılarım anlamaysız. Haksız motor kızlar nik şayartasız. Yüreğimden yanılarım anlamaysız. Руслан, сен бит инде булай да барлык Шаян ТВ'ны караучы кызларны гашык иттең. Инде бу җыр соңгы тамчысы булгандыр дип уйлыйм. Гомумән 100%ка барысы да гашык булгандыр Русланга. Кызлар турында җырлагач, әйдәгез, кызлардан башлыйк. Джентльменнар сыман булыйк. Илвина, сезгә сүз. Исәнме, Руслан. Беренчедән дөрестән дә син минем күңелемне җәлеп иттең, диясем килә. Шундый бик иркен җырладың, шундый ничек әйтим, бик җиңел җырладың диясем килә. Менә синең йөзеңдә бер дә ниндидер курку хисе тоелмады. Бик җайлы гына менә шушы югары ноталарда бик җайлы бирелде шикелле сиңа. Әмма бер әйберне әйтеп үтәсем килә. Әз генә менә миңа характер җитмәде. Білесің менә барысы да матур, тавышың да матур. Әмма дә ләкин без сәхнәгә чыгабыз икән, ул бит матур тавыш кына түгел, без бит радиодан тыңламыйбыз. Сине күргәч, менә әз генә күзләреңдә дә менә шундый уйнау хисе кирәк иде, әз генә. Яхшымы? Әле синең барысы да алда юлда. Шуңа күрә әле монысына да өйрәнерсең дип уйлыйм. Сиңа уңышлар, миннән сиңа 100 Saylan. Күрәсең ничек җәлеп иттең син мине? Руслан, тәбрик итәм. Бик тә матур чыгыш ясадыгыз.
нәрсе әйтәсе килә, бик тә зур чынлап каты итеп әзерләнгәнегез сизелә. Инде мин сизәм, укытучыгыз сезнең белән бик тә зур эш башкарган, профессионал яктан. Барысы да яхшы. Киләчәктә сезгә зур уңышлар теләп калам. Әлбәттә, сезнең әле киләчәк бик тә уңышлы булырга тиеш. Миңа калса, профессионал яктан бик тә дөрес барасыз. Шуның өчен сезгә миннән 10 Сейлән. Рәхмәт. Руслан, исәнме? Бик яхшы чыгыш ясадың. Мин үземнең минем коллегалар белән килешәм. Чынлап та әзрәк кенә бер аягыңны булай итеп җибәргән булсаң, бик тә бүтәнчә булыр иде, бик үзгә булыр иде. Син, минем аңлавымча, син классиканы күбрәк башкарасың, шулаймы? Син әзрәк кенә менә шундый тавышың да синең классикага якын. Бу синең өчен яңа жанр, яңа стиль, шулаймы? Бу синең өчен тагын да яхшы күренеш, син үзеңне ничектер сындырып дип әйтәме инде, үзеңә яңа бер стильдә җырлау, бу бик яхшы, бу сине үстерә генә. Мин сиңа 10 балл куям, миңа бик нык ошады. Рәхмәт. Руслан, әфәрин сиңа. Әфәрин сиңа. Һәм инде алкышлар астына әлбәттә затып калабыз. Һәм әлегә әйбәт бара. Егет дөрес юл белән. Хәзер Сейлән сәхнәсендә Мәрьям Җаббарова. Бакчаларда шәшәк ата, син утырткан берлегән. Бакчаларда шәшәк ата, син утырткан берлегән. Ул да сине көтә сыман, ник килмисең бергәннән. Ул да сине көтә сыман, ник килмисең бергәннән. Берлегән, сагындырдың бергәннән. Берлегән, сагындырдың бергәннән. Düşlerimdə seni gördüm birgənnəm. Bugün dönülər düşlərimdə seni gördüm birgənnəm. Sen doluymuş əmin canım, güya qara birligən. Sen doluymuş əmin canım, güya qara birligən. Birligən, bik sağındım birgənnəm. Birligən, bik sağındım birgənnəm. Bürülügənədəy gözlərini bik sağındım birgənnəm. Bürülügənədəy gözlərini bik sağındım birgənnəm. Söyəm degən sözlərini qavatılım jır bilən. Söyəm degən sözlərini qavatılım jır bilən. Bürülügən. Bürülügən, sen bitmedin birgənnəm. Birligən, sen bitmedin birgənnəm. Мәрьям Җаббарова, Мәрьям. Мин йолдызларга шул хәтле якын килгәнем юк иде. Хәзер менә килдем дип саныйм. Әйт әле, Мәрьям, менә Илгизгә карата нинди симпатиягыз бар сезнең? Ярты җырдан артыгы һәр вакыт Илгизгә син бит минем бер генәм дип җырлый. Миңа чыгыш алдыннан бер кыз Сейләндә катнашучы әйтте, Илгиз Шәһрәзиев бу җырны бик яратып җырлый. Шуңа күрә шуннан Шуңа карап җырлый диделәр. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Мәрьям, миңа бик нык ошады. Миңа аранжировка ошады. Супер аранжировка. Син үзеңне
тоттың, бик иркен тоттың сәхнәдә. Тик әзрәк кенә каушадың бугай баштан, әйме? Булдымы? Менә ул каушауларны зинһар өчен башка балаларга да әйтәм, кемнәренә безне ишетә. Сез үзегез ләззәт алыгыз. Кайфавать итегез үзегез, аңлыйсызмы? Рәхәтләнегез. Монда без сезне ашарга дип килмәдек, монда без гомумән сезгә карарга, сезгә карап сокланырга, шатланырга гына килдек. Шуңа күрә мин сиңа 10 бал куям. Бик зур рәхмәт. Афәрин. Рәхмәт. Беренче чиратта теләгем булыр иде сезне әзерләгән кешеләргә, укытучыларга. Бу инде җыр әлбәттә сөю турында, бу яшьтә инде бу мондый җырларны мин алмас идем. Бирмәс идем. Бу әйтеп торам әле теләкләр әзерләгән укытучыларга. Чөнки сөю турында хисләр әле балаларга алар таныш әйбер түгел дип әйтәсем килә. Шуның өчен шул очракта инде бала аны әлегә танышты ул хисләр белән булганга, улан сәхнәдә дә ул хисләрне биреп бетерә алмый берничектә. Шуның өчен бу мин беренче теләкләр укытучыларга гына. Мәрьямгә килгәндә ул бик тә тырыш бала, бик тә тырыш һәм бик тә чиста итеп җырлый белә. Мәрьям, сезгә килгәндә, әгәр дә сәхнәгә чыгасыз икән инде, үзегезнең эмоцияларыгызны биреп бетерергә берничектә аны туктатырга тырышмагыз. Әгәр дә сез киреп китәсез икән җырга, һәм аны башыннан азагына бирле шушы эмоциялардан аерылмыйча, образдан аерылмыйча башкарып чыгарга кирәк азагына кадәр. Миңа менә шушы әзрәк шушындый эмоциялар, күзегездәге нурлар җитеп бетмәде. Шуның өчен сезгә 9 бал куям. 9 сөйлә. Бик зур рәхмәт. 9 бал шулай ук әйбәт нәтиҗә. Син бит минем бер генә дип ул баштан Илгизгә дә күрсәтте, аннары Артурга да күрсәтте, Илвинага гына ләкмәде. Илвина Сөттем. шулаймы ни? Мин күреп өлгермәдем алайса. Менә син җырлаганда бәлки игътибар иткәнсеңдер. Мин сиңа карыйм, менә күзләрем белән карыйм, миңа шуннан да шулай ук менә күзләр дә җитмәде. Карыйм сиңа, бәлки миннән күреп алырсың дип. Менә шул момент бар, әйме? Җырга килгәндә, менә без гортань дип әйтәбез, әзрәк бар, менә русча әйтмешле зажатость бар. Менә мин шуны сиздем. Шуңа әзрәк менә иркенрәк, тавышның чыгуы иркенрәк теләр идем мин, иркен булуын теләр идем. Аннан соң нәрсәгә игътибар иттем? Әзрәк микрофон белән эшләргә өйрәнергә кирәк. Чөнки башыңны бурасың, микрофоның кала. Микрофон ул синең иң мөһим инструментың. Чөнки без кайбер сүзләрне ишетеп бетермибез, кайбер синең ноталарыңны ишетеп бетермәскә мөмкин без. Бәлки син аны җырлагансыңдыр, без аны ишетмәдек. Шуңа күрә шушы әйбергә игътибар итәләр. Алып торсагыз да була. Әйе, менә. Әйе. Анда инде микрофон бар, беләсең. Бу менә Беләсеңме, шуңа менә җырлаганда да менә һәр вакыт кулың менә ябышкан булырга тиеш авызыңа микрофонның. Шуңа күрә игътибар ит, ярыймы? Менә миннән сиңа шундый теләкләр, сиңа миннән 9 сөйлән. Рәхмәт. Афәрин, рәхмәт бик зур. Мәрьям, миңа бөтен нәрсә җитте. Һәм инде менә мин теге күбрәк энергетика игътибар иттем, энергетика синдә һәм мөлаемлелек бик тә күп. Рәхмәт сиңа бик зур. Сине озатып калабыз. Рәхмәт. Әйдәгез әле, Кәрим Галиевны каршы алыйк. Kaygılarım biter idi seni görüp sileşsem. Dalla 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 iki billegim. Nige dalla nige yana iken benim yüreğim. Dalla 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 iki billegim. Nige dalla nige yana iken benim yüreğim. Ağidil suettir salsan kalkıp çığa bizge nasip yar bulsa. Dalla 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 iki billegim. Nige dalla nige yana iken benim yüreğim. Dalla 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 iki billegim. Nige
яннарына барыр идем кыш булып сайрап кына. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә яна икән минем йөрәгем. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә яна икән минем йөрәгем. Нигә талла, нигә яна икән минем йөрәгем. Нигә талла, нигә яна икән минем йөрәгем. Кәрим Галиев, Кәрим Әфәрин, рәхмәт сиңа. Артур Исламов. Табанга Әфәрин. басып баралар, Әфәрин, әфәрин. Әйдәгез сездән башлыйбыз. Әфәрин Кәримгә шынтта да жырлау буенча шатландым. Шатландым, чөнки бик тә дөрес барасыз. Киләчәктә зур потенциал күренә. Нәрсә әйтәсез килә инде? Бу җырны мондый стильдә эшләгәнсез икән, әлбәттә шушы стильгә шулай ук аны башкарырга да кирәк. Беренчедән, сез әгәр дә сандугач турында күрсәтәсез икән, ул сандугачны беренчедән күрергә кирәк, да? Ул теге бер точкага карап кына сандугачны булай итеп күрсәтеп булмый. Сез нәрсә турында җырлыйсыз икән, аны күрсәтә белергә кирәк, аны күрергә кирәк. Аннан соң мондый стилистикада эшләгәнсез икән бу җырны, әлбәттә күрәм инде Кәримнең аның классик җырга тартылуы һәм классик әсәрләр башкарырга яратканы, шул аны башкарганда да героический итеп башкарырга тырыштылар. Бу җыр әлбәттә икенчерәк тематика буенча име, шуның өчен монда героический булай итеп башкарырга ярамый бу җырны. Монда бу аранжировканы шулай итеп җиңел итеп эшләгәнсез икән, аны җырларга да кирәк шулай җиңел итеп һәм шулай җиңел генә итеп барысында шулай туры шушы стильләр буенча әзрәк бүленүләр булырга тиеш, әлбәттә. Бер стильдә генә һәрбер җырны да җырларга ярамый. Классик булырга тиеш, эстрада җыры эстрада булырга тиеш. Менә шундый теләкләр вокал буенча минем әйткәнемчә инде барысы да яхшы булачак. Миннән 10 сәйлән. Шуннан да монда күбрәк җиңелчәрәк кирәк иде, беләсеңме, менә җитмиде. Бар җирендә сузып, аңлыйм мин аны шундый менә тавышы шундый иркен булуын, әйме, шундый төпле булуын аңлыйм. Әмма дә ләкин шундап та һәр җырның үз характер бар. Оннан соң менә вокалист җирләре булды бит инде, әйме, импровизация дип әйтәбез инде без аны. Менә шушы җирләрдә сизелде синең әзрәк каушауларың, куплетларда дип әйтик инде, кушымталарда, әгәр дә син шундый иркен итеп җырласаң, бу җирләрдә әзрәк куркыбрак калдың. Әмма дә ләкин менә шушы потенциалыңны күреп, инде күпме эшләнгәнеңне сизеп, мин сиңа бүген 10 сәйлән куям. Рәхмәт бик зур. Бу бит инде җыр сагыну турында, име, йөрәкнең януы турында. Һәм инде менә татарлар гына шулай булдыра. Шундый моңсу җырларны да елмаеп, шундый ритмга салып җырлый алалар. Һәм ритмнарны бик әйбәт белүче Илгиз, сезгә сүз. Ритмнар турында сүз киткәч, исәнме, Кәрим. Минем әйтәсем килә, бу инде синнән генә түгел, бу әлбәттә синең остазларыңа да нәзрәк кенә бер тәнкыйть дип әйтәм инде. Син 3 тапкыр кушымтаны җырладың. Эх, талла, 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 әйме, 3 тапкыр син җырладың. Һәм икенче тапкыр, һәрбер 3 тапкырда икенче тапкыр кабатлаганда син шулай ясый идең теге. Эх, талла, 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 син баштан башламыйсың инде, әйме? Бу шундый ритмический уен. Беренче тапкыр ул булды күңелле, кызык булды. Икенче тапкыр нигә 2 тапкыр бер төрле башкарга, 3нче тапкырда башкаргач, мин инде гомумән бик моңсу булып китте миңа. Син бик матур башкарасың. Беләсеңме, минем кушып әйтәсем килә үземнең коллегаларым әйтергә теләгән сүзне. Татар җырларында, халык җырлары, алар 2 өлештән әйе. Дида китте потом. Дида. Булды. Син моннан да артык нотларны өсти алмыйсың. Монда инде иҗат кешесе син, синең остазларың табырга тиеш монда бүтән краскалар. Син можешь, Артур әйтте, син булай итеп башкардың, әйме? А икенче куплетны пышылтап та башларга мөмкин. Чөнки жанр, әлеге стиль моны кабул итә ала. Икенчесендә гомумән тагын да катырак, бүтән менә ничектер шушы фишкалар белән уйнарга кирәк, беләсеңме? Синең тавышының төсләре белән уйный белергә кирәк. Әлбәттә, бу алга таба синдә булыр. Тик без әгәр дә без хәзер сезнең белән шушы яшьтә
бәлекәй балалар кебек сөйләшсәк, сезгә бернинди тәнкыйть әйтмичә, сез аны шулай кирәктер дип уйлап, ялгышырга мөмкинсез алга таба. Аңлыйсыңмы? Шуңа күрә без әзрәк кенә бүген сез белән каты булабыз. Чөнки тормышта әзрәк кенә авыррак ул тормышта. Без сезнең белән бүген инде коллегалар кебек сөйләшәбез. Әгәр дә Әйе. сез шундый конкурска дибәти килгәнсез икән, әйме, телевидениега килгәнсез икән, без сезнең белән берничектә бәби белән сөйләшкән кебек сөйләшә алмыйбыз. Шуңа күрә без сезнең белән коллегалар кебек сөйләшәбез. Шуңа күрә сез дә моны шулай итеп кабул итегез, ярыймы? Матур кабул итегез. Кәрим, сиңа 10 балл. Кәрим, әфәрин сиңа, потенциалны аңлаган жюрига һәм инде менә Илгизнең фишкалар белән уйнарга кирәк дигән сүзне дөрес аңла зинһар. Ялгыш юлга китеп Тик мондый фишкалар да уйный. барма. Шуңа күрә рәхмәт сиңа, Кәрим. Рәхмәт һәм инде чын җегетне затып калабыз. Уңышлар сиңа. Молодец. Инде чын татар егете, татарча сөйли, татарча җырлый Арслан Сибгатуллин. Алматтан алмасы, дәмле хуш исләр сибә. Алматтан алмасы, дәмле хуш исләр сибә. Синең генә көттем, синең генә саклам, синең генә күрәсем килә. Синең генә көттем, синең генә саклам, синең генә күрәсем килә. Алматтан кар суы бик таллардан килә. Алматтан кар суы бик таллардан килә. Синең генә көттем, синең генә саклам, синең генә күрәсем килә. Синең генә көттем, синең генә саклам, синең генә күрәсем килә. Алматаның кар суы, минем йөрәк яр суы. Алматаның кар суы, минем йөрәк яр суы. Синең генә көттем, синең генә сагынам, синең генә күрәсем килә. Синең генә көттем, синең генә сагынам, синең генә күрәсем килә. Алматаның алмасы, дәмле хуш исләр сибә. Алматаның алмасы, дәмле хуш исләр сибә. Синең генә көттем, синең генә сагынам, синең генә күрәсем килә. Синең генә көттем, синең генә сагынам, синең генә күрәсем килә. Арслан, син сәхнәбезне энергия белән, драйв белән, дәрт белән тутырдың, әфәрин сиңа, Арслан. Һәм инде бу елмаеп утырган кешеләрнең йөзләренә карагач, алар да минем белән килешәләр сыман. Ләкин әйдәгез аларны да тыңлап үтик. Эльвина сездән. Ой, беренче Арслан, исәнме? Шундый эмоциялар белән тулдым мин хәзер. Менә былай итеп утырдым. Мине шунда сәхнәгә чыгарыгыз әле дип. Шундый кушылып бийсе килде. Дөрестән дә без бүген вокал гына түгел, синең шулай ук үзең тотуыңны күрдек, бии беләсең икәнен күрдек. Минем гомумән әйтер сүзем юк. Мин бары тик 10 сөйлән генә. Миннән 10 сөйлән сиңа. Рәхмәт. Рәхмәт, бу бию өчендә, җыр өчендә. Бу минем эмоцияларым өчен. Эмоциялар шулай инде, хатын кызлар Син алар үзеңә димәк куйдың эмоция ул. белән яши. Егетләрне алдылар микән, Иргәй Шәхразиев? Юк, алда булмый. Мондый ихласлыкны теләсә каян күренә. Беләсеңме, менә бу бит артист дигән сүз, ул бит әле матур җырларга гына тиеш түгел. Әйме? Исәнме, беренчедән Арслан. Артист ул артист буларга тиеш. Әгәр дә син инде классик җырчы булсаң, әлбәттә синнән бүтән таләпләр. Сиңа селкенергә дә кирәкми, басып торасың, чөнки авыр материал җырарга кирәк. Эстрада ул әзрәк кенә шуңа күрә дә җиңел музыка дип атала инде, әйме? Эстрадада ярый, сикергә дә ярый, кайчакта ялгышырга да ярый. Тик кайчан син ихлас, менә син хәзер безне ихласны кыздырдың. Менә шулай кирәк. Рэп өлеше, әйтик инде такмак кебек син аны әйттең, әйме? Тоже супер, бик супер, чөнки төрле краскаларын син безгә күрсәттең. Менә син үзең кайф алдың.
Бу бик яхшы. Шуңа күрә сиңа да 10 балл. Бөтенесенә 10 балл куып чыгам булган мин бүген. Зур рахмәт, Арслан. Безгә шундый драйв, эмоциялар биргәнегез өчен. Беренчедән әйтәсе килә, бик тә стилегезне, кием бик тә үзенчәлекле сайланган. Моны инде әйтмичә булмый. Җырга килгәндә бик тә рәхәтләнеп карап утырдым. Әле матур итеп шигырьләр сөйләгәнегезне белә идем. Әгәр дә әле сез матур итеп җырлыйсыз һәм бийсез дә беләсез икән. Шушындый зур ачышлар минем өчен булды бүген. Сезгә бары тик киләчәктә зур уңышлар теләп, 10 сәйлән. Рәхмәт бик зур. 30 сәйләнне җыеп, без сине озатып калабыз, Арслан. Бәбекәй. Рәхмәт бик зур. Афәрин. Афәрин сиңа. Хәзер Сәйдә Абдуллинаны каршы алабыз. Сәйдә Абдуллина, Сәйдә ничек шул хәтле Бродвейдан килгән сыман һәм шул хәтле татар кызы булып кала буладыр, белмим. Беләсеңме, карап утырдым әйме жюриның ничек тыңлаганнарына һәм Илгизнең кроссовкасы булай селкенеп торгач, анардан башларга булдым. Бу инде күрсәткеч дигән сүз. Илгиз. Сәйдә, афәрин, бик ихлас булды, елмаеп торасың, күзләрең ялтырап тора. Минем әлеге дә баягы шул ук бер тәнкыйть инде синең остазларыңа да булыр инде, улаймы?
3 тапкыр андый кушымта азагында 3 тапкыр Казанның кадерле кишләре бер тапкыр эшләдең. Икенче тапкыр эшләдең. Өченче тапкыр эшләдең. Мин инде менә димәк, бәлки беренче 2 тапкырда эшләмәскә кирәктер. Әлбәттә, сез әле яшь, сез әле балалар индеме? Тик сез инде килдегез менә әлеге зур проектка, әйме? Сезгә таләпләр дә күп. Бездән сезгә карата таләпләр зур булырга тиеш. Казанны күрергә кирәк, беләсезме? Казанда йөрергә кирәк. Казанның кадерле кишләре без аңларга тиеш. Нишләдең син анда ул Казанда? Сикереп йөрдең, безнең Кремльгә кердең, Бауман урамында мороженое ашадың. Аңлыйсыңмы? Безне күрергә тиеш. Кировский районнан үттең. Кировский районнан тиз генә үтәргә кирәк. Күп тотмасыннар өчен. Йөрбушкага кереп тормасаң да була, дәрвишләр бистәсенә. Дисәләр, тагын инде гомән шабарга кирәк. Шуңа күрә, Сәйдә, син мине гафу итәрсең, мин сиңа алга таба тагын да үсергә булсын өчен мин сиңа 9 бал куям. Татарча әйткәндә, стимул. Мин шундый рәхәтләнеп сине тыңлап һәм карап утырдым. Дөрестән дә бу шундый тулаем образ һәм шундый тулаем образ күрдем мин. Әйе, теге булды кайбер моментлар, әзрәк бәлки теге борчылган моментлар булгандыр, менә теге башта син кирип киттең дә, аннары шундый бер 30-40 секундка син ничектер образдан чыгып киттең дә, яңадан син шуны искә төшереп, яңадан кирип киттең образга, әйме? Миңа синең тембрың бик ошады. Менә шундый үзәнчелекле тембр, шундый грудной дибез инде без аны, әйме? Миннән сиңа 10 Сәйлән. Сәйдәнең чыгышы бик тә ошады. Үземнән теләкләрне әйтәсе килә инде, бу инде остазларга күбрәк булыр, татар теленә ныграк игътибар итсәгез иде. Сәйдә җырлаганда сүзләрнең барысы да бик тә аңлашылып бетмәде. Һәм инде ул теге татарча сүзләр, алар өчен татарча итеп әйтелергә тиеш. Һәм инде анда инде рус, ягъни инглиз акценты булырга тиеш түгел. Һәм инде киләчәктә дә сезгә зур уңышлар теләп, бик тә матур пластика сезнең сәхнәдә үзегезне шулай җиңел рәхәтләнеп тотасыз. Сезгә миннән 10 бал, зур уңышлар сезгә. Афәрин, сине озатып калабыз. Хәзер сәхнәбез турына Илюзәр Кашаповны чакырабыз. Şunday bulsan senin üçün ulerlik. Dostan bulsan
Şişme kübük monglandırıp jerli gali dostlarım. Şişme kübük monglandırıp jerli gali dostlarım. Şişme kübük monglandırıp jerli gali dostlarım. Dostlarım, dost işlerim, jerli gali dostlarım. Dostlarım, dost işlerim, sizden başka nişlermen. İlüzler сиңа карадым да эми бала шагым эске түшүп кетти. Бу бит Алладин. Менә монда попугай яга, һәм инде тегендә абу йөгереп йөрергә кебек тоелды миңа. Һәм инде менә монда Жасминга охшаган бер принцесса утыра ортада эми. Әйдәгез анардан башлый гел. Ирүзәр, исәнме? Беренчедән. Икенчедән, шундый матур булды синең чыгышың. Миңа менә кай моментларда әлемне синнән дә сорап алдым, әйме? Зирәк борынга җырлаган кебек тоелды һәм бик җиңел җырладың. Дөрестән дә эстрада иде. Эстрада җыры. Синең характер, җырның характеры да шундый иде. Образың да шундый булды. Бик матур синең образың. Мин сиңа 10 сәйлән куям. Рәхмәт бик зур. Йөрәгем әллә нишләп китә язды. Дроп бире башладың уйлаганда. Интриганы тота беләсез, Артур. Бик зур рахмәт. Миңа да бу аранжировка бик тә ошады. Бу җырның стилистикасын көнбатыш элементлары белән сез эшләргә тырышкансыз. Һәм инде әгәрдә шундый стильдә эшләгәнсез икән, мин дә сиздем коллар белән дә, сез тырыштыгыз бию белән дә. Әмма дә менә шушы элементлар, әгәр сез аны көнчыгыш итеп эшлисез икән, аны күбрәк, тагы да күбрәк итеп күрсәтеп, ул элементларны биегәндә дә, әлбәттә аны барсында эшләргә кирәк. Тагы да күбрәк эшләргә кирәк аны. Әгәр дә көнчыгыш элементларын күрсәтәсез икән, ул инде әлбәттә тавышта да булырга тиеш, һәм инде сезнең хәрәкәтләрдә дә булырга тиеш. Киләчәктә дә менә шушы юнәлештә сез үсәчәксез дип күрәм. Сезгә миннән 10 сәйлән. Рәхмәт бик зур. 10 сәйлән. Исәнме, Илүзәр? Исемең бик үзенчәлекле, бик матур исемең. Илүзәр, миңа бик нык ошады. Синең басып торышың, биюләрең бик матур булды. Тавышың да синең матур барды. Тик менә беләсеңме, мин синдә генә түгел, бу алдагы чыгыш ясаучы безнең катнашучыларга әйтәсем килә. Менә ни өчендер сүнәләр, әйме, менә бер момент. Все, син инде бала сүнгән, ул нәрсә турында җырлый, инде аны кайтарасы килә. Аннарсын кабынып китәсез. Менә ничектер шундый бер момент бар. Бу аңлыйм, балалык, нишлим мин монда, ник килдем мин монда дип уйлап торасыздыр. Теге бала чакта бит аның шәй берне аңламыйсың, сиңа теге укытучы алып килгән, әни әйткән килергә. Менә зинһар өчен сүнмәгез, яме? Гел теге кабынып килеш булыгыз. Тагын бер әйбер әйтәсем килә. Җырның гомумән бөтен текстны, музыкальный текстны, ноталарны һәм сүзләрне куеп чыгарга, менә шулай итеп бүлергә кирәк. Безгә, сине караучыларга, тыңлаучыларга кызык булсын өчен. Чөнки икенче куплет беренче куплетка ошаган, өченче куплет икенчесенә ошаган. Мин сиңа 10-ны куяр идем, әйме? Тик минем коллегалар сиңа инде 10-ны куйдылар, әйме? Мин сиңа да инде барбыр ничектер менә калган катнашучылар арасында сине мин бәяләп, мин сиңа 9 куям, ярамы? Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур, 9 да зур бал, әлбәттә, һичшиксез. Һәм инде әфәрин сиңа, әфәрин Илүзәр, әфәрин Кәчтүмәгә, һәм инде озатып калабыз. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Тормышлар сиңа. Бәйгебезнең иң нәни кызы Әминә Гыйльманова. Кара бөтен дөнья зур бер танцпол, зур бер танцпол. Әйдә бик бергә кыюрак пол, кыюрак пол. Ритмны тоясың,
iten bu beat. Etmegez stop deyip. Devam iten bu beat. Etmegez stop deyip. Ayakları biz tigez basa. Beat. Devam iten bu beat. Etmegez stop deyip. Ayakları biz tigez basa. Beat. Devam iten bu beat. Devam iten. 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 Devam iten bu beat. Kara bütün dünya zürbertanspol, zürbertanspol. Eyde big birge dillerek bol, dillerek bol. Min big matur kızman, kelinde yararman. Şeşimle maylarman. Sıralarım var mı? Etmege stop deyip. Devam etsen bu beat. Etmege stop deyip. Devam etsen bu beat. Etmege stop deyip. Ayakları biz tigez basa. Beat. Devam etsen bu beat. Etmege stop deyip. Ayakları biz tigez basa. Beat. Devam etsen bu beat. Devam etsen. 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 Devam etsen bu beat. Devam etsen bu beat. Etmegez. Devam etsen tigez basa. Devam etsen bu beat. Etmegez. Devam etsen. Devam etsen bu beat. Әмине, әфәрин сиңа. Бұрынғы классик жырыбыз яңа аранжировкада яңгырады. Кім жырлый бу жырны беләсеңме сең? Бу жырны кім жырлаганын беләсеңме? Жюри. Жюри жырлый. Рәхмәт. Әйдәгез, жюри әлеге жырның бер башкаручысынан интервью алыйк әзрәк. Артур Исламов. Фәрин дип кенә әйтәсе килә, шунда да бик тә авыр җыр. Һәм инде башыннан азагына кадәр Әминә бирешмичә йырып чыкты бу җырны. Шуның өчен теләкләргә килгәндә шулай ук остазларга күбрәк сүзгә һәм инде җырлаганда да күбрәк авызыгызны ачып җырласагыз, без нәрсә турында җырлаганыгызны ныграк аңлар идек. Әлбәттә, бу җыр шундый авыр, чөнки монда хәрәкәтләр дә бик күп. Инде хәрәкәтләргә килгәндә бик тә фәрин башыннан Гомумән, азагына андый җырларны язырга кирәк түгел, әйме? Андый авыр җырларны. Әлбәттә, шуның өчен Әминәгә уңышлар теләп, ун сәйлән. Вау. Бу проект аның өчен бик үзгә, чөнки Әминә гомумән ул башка телләрдә җырлый, инглиз телендә күбрәк, рус телендә, һәм инде менә соңгы арада татар телен өйрәнеп, татарча җырлый башлады. Мин моның белән бик шатмын. Һәм бу җыр дөрестән дә менә әле узган номерларны карадык бит инде, әйме? Бу җыр дөрестән дә аерылып тора башка җырлардан. Бу бик үзенчәлекле стиль. Менә мин үзем мондай җырларны башкара алмыйм. Һәм Әминә бу җырны шундый җиңел башкарды. Теге бүтән нотасына шундый менә шелтәрле шундый тавышы менә
минем бер нинди тәнкыйть сөзе юк. Миннән сиңа он сөйлән. Вау, рахмат бик зур. Дөресен әйткәндә, Эльвина, мин шигырьләр языштыргалыйм. Ара-тирә һәм инде менә нинди метафора, нинди образ минем каршымда хәзер челтәрле тавыш. Әйе. Искиткеч. Әминә, бик зур рәхмәт әлеге җырны алганыгыз өчен. Мин бу җырны үзем яратам. Сезгә ошамаса да. Юк, бу җыр чыннан да авыр, чөнки анда диапазон зур, анда төрле краскалар. Дәвам итсен бу бит әйтмә. Анда гомумән тагын да өскә китәбез без, әйме? Шунсы матур булды, син биюләрне эшләдең. Мин хәтта күз алдымда синең янында тагын бер 4 кыз биисә, нәкъ синең кебек. Монда бик матур булыр иде. Шуны әйтәсем килә, сез остазларыгыз белән әлеге җырның балалыгын, юморын югалтмагансыз. Менә бу нәкъ менә балалар сикереп бии торган шундый җыр. Һәм тагын бер әйберне әйтәм. Кара бөтен дөнья зур бер танцпол. Иң башында бер рунда басып тор, менә остазларыңа да әйтәм, кем мине анда ишетә. Бөтен дөнья зур бер танцпол. Әйдә, биек бергә, кыюрак бул. Син бер рун, син алса былай җырладың, былай итеп җырладың. Әзрәк кенә нитә. Матур түгел алай. Но мен сиңа 10 балдан да ким куя алмыйм инде. Юк инде, әлбәттә, шундай җырны сайлый белергә дә кирәк бит, әйме. Дөресен әйткәндә, алар белмәгәннәр иде. Жюридә кем буласын? Мин афәрин сиңа, афәрин булдырдың дип саныйм. 30 бал, 30 сөйлән сиңа. Хәзер дуамал татар җегетен каршылабыз. Әмир Галиуллин. Әмир, афәрин сиңа, афәрин. Ярый әле. Минем әби әлеге студияда юк. Ул да булса әйтер иде, бу малайны эшкерергә кирәк улым дип әйтер иде. Ләкин мин хушланып карап тордым. Әйдәгез альтернативаның королыннан башлыйк. Зур рәхмәт, Әмир. Беренчедән мондый стильдә эшләгәнегез өчен. Рок стиле инде бүгенге көндә сирәк яңгырый. Моңсу итеп әйтте Артур. Кызганычка каршы сирәгәя. Без әле исән. Барыбер. Төрле жанрлар әлбәттә булырга тиеш. Һәм инде рок стиленә килгәндә, ул инде бөтенләй икенче дөнья. Һәм инде аның теге рок стилендә генә чыгып башкарыйм әле дип кенә чыгып гитара тотып кына җырлый торган әйбер түгел ул. Шуның дөресендә инде. Әлбәттә, бик тә шатландым мондый стильдә эшләнгәнегез өчен. Әгәр дә сез рок музыкант буларак сәхнәгә чыгасыз икән, ул беренче чиратта сезнең күңелегездә, эчегездә булырга тиеш. Рок музыкант дигән һәм рок җырчы дигән шушындый тою хисләре. Ул гитара тоттым да, һәм инде аны
гитара ул рок җырчының тавышының дәвамы. Тавышының дәвамы һәм инде ул ничек җырлый, гитарада да шулай башкарырга тиеш. Әлбәттә, һәм инде теге гитарада әгәр сез теге уйнарга тырышасыз икән, инде бөтен җырладыгыз, инде вот кушымтаның проигрышында сезгә хәзер гитарада уйнап күрсәтәм. Шундый эмоциялар ул гитара белән рок җырчы ул бер организм. Әгәр дә сез киләчәктә шушы юнәлештә эшләргә теләгегез бар икән, мин сезгә тәкъдим итер идем. Рок музыкантлар белән беренчедән тыңларга, һәм алар үзләрен ничек тоталар, һәм ул башкару элементлары шулай ук башка төрле әлбәттә. Ул эстрададан бик тә нык аерыла торган юнәлеш. Менә җиңел җыр булса эстрада инде, анда монда драйв, энергетика ул шушы рок юнәлешенә кагыла. Әгәр сез инде рок музыкант булып сәхнәгә чыгасыз икән, монда инде сез эмоциягызны берничектә кысырга тиеш түгелсез. Монда барлык залны тетендерә торган җырчы булырга тиеш. Монда иң беренче чиратта рокта ул энергетика һәм драйв. Җырыгыз өчен зур рәхмәт, бик тә матур эшләнгәнсез, бик тә стильле эшләнгән аранжировкасы да. Һәм менә шушы энергетика миңа әлбәттә җитеп бетмәде. Бу инде күбрәк остазларга минем теләкләрем инде. Шуның өчен сезгә 9 балл куям. Рәхмәт бик зур. Артур шул хәтле канын җылытты бугай әлеге чыгыш. Битараф калдырмады һич шиксез. Беләсеңме, менә Артур дөрес әйтте. Ул рок музыкант, ул тормыш халәте. Син рок музыкант сәхнәгә чыкканда, ул үзе белән зур ниндидер бер аның артында зур Цунами. Цунами булырга тиеш. Лукың өчен бик зур рәхмәт. Суганың. Суганың өчен бик зур. Чөнки бу мейкап, бу гитара, булар барысы да шушы стильгә охшаш булырга тырышу, бу бик афәрин сиңа шуның өчен. Җырладың син, дөрес матур тавышың синең дөрес матур барды. Мин инде рок музыканы бик әләнсә белеп бетермим. Шуңа күрә мин сиңа, дустым Әмир, куям 10 балл. Дөрестән дә әгәр син шундый стиль белән чыгасың икән, син моңа беренче ышанырга тиеш. Син бу җырны үзең аркылы, менә шушы стильне, шушы җырны үз аркылы үткәрергә тиешсең. Чөнки рокның шундый стиле бар, анда бит бар халык сиңа кушылып җырлый, беләсең, сиңа ышанырга тиеш. Әгәр дә инде син үзең ышанмыйсың икән, ничек сиңа менә шуның кадәр күп халык ышана? Шуңа күрә аның менә шундый манерасы дип әйтәбез, шундый посыл дип әйтәбез инде русча бар. Һәм менә кайвакыт син җырлаганда менә шушы гитара сиңа ничектер комачаулы кебек тоелды миңа. Чөнки син искә төшерәсең, уйнарга кирәк. Ахырында уйнап бетермисең, чөнки уйлыйсың нинди текст китергә тиеш. Беләсеңме, әгәр син аны алгансың икән, димәк сиңа ул образда тулайым булырга кирәк. Син аны менә гитара укчысы белән утырга тиеш, менә ничек уйнарга, дөрес гитараны тотырга. Әгәр инде син ул әйберне алып чыккансың икән сәхнәгә, без ышанырга тиеш. Син монда хәзер чынлап уйнамасаң да, чынлап уйный икән дип ышанырга тиеш, беләсеңме? Бу теге пародия кебек кенә булып, менә миңа шулай итеп тоелды. Миңа кайвакыт килеп, шушы гитараны алып, рәхәтләнеп, менә үзең генә җырла әле шушы гитарасыз диясем килде. Шуңа күрә, әгәр бу сиңа да шундый бер киләчәктә шундый бер момент, әгәр син эшлисең килә икән шундый әйберне, син аны шул менә җиткереп эшләргә тиешсең. Әгәр син нәрсәдер предмет алып чыгасың икән, я ниндидер образда чыгасың икән, без бит менә сәхнәгә чыкканда даima артистлар костюм, менә яңа костюм тектергәч тә иң беренче ул костюмны киеп карарга кирәк иде, аның белән репетировать итәргә кирәк, чөнки син ул костюмда үзеңне җайлы хис итәргә тиеш икән. Барлык образны менә тулаймасак, мин сиңа бүген 9 сәйлән куям. Рәхмәт бик зур. Дөресен әйткәндә, гитараны ул ахырда ватырга тиеш иде. Сиңа. Миңа. Ләкин инде мондый алып баручының әле тагын 2 тапшыруы бар диде дә ватмаска. Рәхмәт бик зур. Әмир, исемеңә туры килде бу юлы. Һәм инде без сине озатып калабыз, рәхмәтләр әйтеп. Ничек кенә яңгыраса да, барыбер татарча җырлар булсын. Һәм инде дуслар, татарча җырлагыз, татар җырларын яратыгыз. Бүгенге нәтиҗәләрне сез экраннарыгызда күрә аласыз.
Рәхмәт сиңа, хөрмәтле тамашачы, безнең белән булганың өчен. Безнең алда әле тагын бер хәл иткеч тур бар һәм анда барсы да аңлашылачак. Сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз, дуслар!